Xayrlı kech efirde yangiliklar studiyada men Римма Авзалова бүгінгі шығарылышта. Her нәрсәнең җайы бар. Гринда белгечләре шүп түгү тәртибенә ачыклык кертә. Бер тегедә кадерле районда урып җыю эшләре бара. Без булмасак кем? Һава десанты гаскәрләрендә хезмәт итүчеләр бәйрәм итә. Хәзерләргә һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Быел басуларда икмәк булдан табигать кенә тулы куәтен эшләргә мөмкинлек бирми. Аграрийларның төп максаты зур көч куеп үстергән икмәкне мөмкин кадәр югалтуларсыз җыеп алу. Туган як агрофирмасында эш барышы белән Фәридә Гайнетдинова танышып кайтты. Бүгінгі көндә Туган як, Август Муслим, Намус агрофирмалары, Исламов һәм Абзалов фермер хуҗалыклары һәр минутның кадерен белеп оешкан төстә басу кырларда хезмәт куялар. Район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе һәр җирдә эш барышын игътибар үзәгендә тота. Агрофирмаларда, зур хуҗалыкларда урып җыю эшләренә кирип киттеләр. Безнең бүгенге көндә көзге будай белән көзге арыш культураларын урып җыю эшләре бара. Барлыгы 5000 гектардан артык җир соктырылды. Гектар веременде уртача 37 тәшкил итә. Бүгенге көндә инде басуларда 71дән артык районда комбайн эшли. Шуңа инде погода яңгырлы тору сәбәпле инде бездәге басу кырыенда көткән вакытларда була. 1 минутта да әрәм итмичә әйбәт погоданы тотып калып, максималь эшләргә. Туган як агрофирмасы хезмәтчәннәре дә урып җыю эшләренә оешкан төстә аяк атладылар. Агрофирмада инде кыштан ук барлыктыр урып җыю техникасының тулы әзерлек сызыгына куелуы, ягулык майлау һәм кирәкле булган запас частьләрнең алдан хәстәрләнүе нәтиҗәсендә урып җыю эшләрен техник өзеклекләрсез алып барырга ярдәм итә. Бүгенге көндә без бу басуда эшләп барабыз, арыш культурасына кердек. Уңышы 40 центнердан артык чыгып килә. Безнең бүген инде бу өлеш безнең ураганнар булып үтте бит. Шунда җыгылган өлешне чаптырганны җыеп ятабыз бүген көндә комбайннар белән. Ул 180 гектардай калган өлешләрен инде турыдан-туры алачакбыз. Тизимнәрне җыюда 5 комбайныбыз эшли. Аеры группалар ясадык. Группа сайын безнең билгеләнгән кешеләребез бар. Пожарный безопасность буенча да техникаларыбыз тора. Машиналар җитәрлек. Кырда эшләүчеләргә агрофирма җитәкчелеге тарафыннан барлык мөмкинлекләр тудырылган. Көн дәвамында 2 тапкыр ашату оештырылган, махсус киемнәр белән тәэмин ителгәннәр, механизаторлар көнлек эш күрсәткечләре белән дә һәр көнне танышып баралар. Ватырмыйча, битмичә уңышларны, булган уңышны әйбәт кенә җыеп алырга. Алай уңышка килгәндә гектар биреме менә бүгенге көндә арышта 38, Күрше басуда 38 ие, бысында 41. Тырышабыз булдан килгәнчә. Уңышлар быел әйбәт, Аллага шөкер. Туган яктайны хәзер теге судлап әйтәлме инде, байтак еллар инде, Аллага шөкер алай эшлибез. Ну, быелгы елны авырга туры килә инде, теге погодны условие дип әйтим инде. Тырышабыз инде. Булганны җыеп алырга кирәк булса, Алла риза. Ният иткән морадына җиткән дигән әйтем бар халыкта. Мондый уй-хыяллары, максатлары булган һәм эш өчен янып торган егетләр белән тау күчерергә була. Мондый хезмәткәрләр белән туган яклылар быел да сынатмас, беренчеләрдән булып урып җыю кампаниясын уңышлы тәмамлар дигән теләктә калабыз. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Шүп җыюда аңлашылмаучылыклар һаман да бар. Халык Грин оешмасының кайбер шүпләрне алмавына борчыла. Бу аңлашыла да. Җыелган шүпне махсус хезмәтләр алмагач кая итәргә соң? Корреспондентларыбыз әлеге мәсьәләгә ачыклык кертте. Җәй ахырына якынлашкан сайын бигрәк тә көзен бакчалардан, ишек алларыннан үсемлек калдыклары чыгаручылар көннән-көн арта бара. Шәһәр җирендә бу проблема түгел, ә менә авыл халкы нишләргә тиеш? Шүп түгү мәсьәләсе безнең өчен мондый проблема түгел. Безнең үзебезнең түгә торган урыныбыз бар иде. Һәр вакытта кайчан барсаң да беркем дә нитмәс дә тик булып та җибәрмәде. Булда да беләттерәдер үзебез әйбәтләп я яга идек, я ittirib кенә куя идек. Хәзер бер инде агач кисәк өчен проблема таптылар. Кем уйлап тапты, ни өчен уйлап таптылар, аны аптыраган бу эшкә. Кайбер кешеләр капка төбенә корган агач ботаклары, бакча шүбе, иске мебель калдыклары, машина тәгәрмәчләре чыгарып куялар да, оешманың махсус техникасы шуны алып китәргә тиеш дип саныйлар. Алып китмәсә, гауга куптаралар. Мондый шүпләрне алмауның сәбәбе нәрсәдә?
Хочется довести до населения, что не все отходы относятся к твердым коммунальным отходам. Твердые коммунальные отходы – это те отходы, которые образуются от жизнедеятельности населения. Ботва, листва, кустарники – это не относится к твердым коммунальным отходам. Ботва и кустарники часто застревают в мусоровозах. И тем самым очень тяжело будет прессовать. За счет этого, за счет ботвы и за счет листвы увеличивается объем, и приходится водителям делать вместо 2 рейсов 3 рейса. Халыкның ситуацияны дөрес аңлауларын телиләр җитәкчеләр. Бу сезонда шүп күләменең артуы график бозылуга, машина йөртүчеләр һәм тиеүчеләрнең өстәмә нагрузка белән эшләвенә, техника ватылуга китерә. Җитәрләр үзләре машина чыкканда чыгып үзләренең шүпләрен атсыннар. Минем теләгем инде пакет, мусор пакетына салып чыгасыннар. Кагаз коробкага тутыралар. Һәм шуны подсобник кигәндә ишелеп китә, ит таралып китә инде. Аны кем җыярга тиеш? Яңгыр жауганда ул пакет эреп җибеп бетә инде. Кеше дә булмаса, без шүпне алып китәбез. Машиналарның вакытында килмәгән дигән вакытларда булды. Садовай урамында машинаның аның кашан килгәне бездән тормый. Хәзер вакытында килмәгәннең сәбәпләре беренчедән водительләр җитмей. Икенчедән менә бу виткилар, урам шүпләре, урам үләннәре чыгару машина тула 2 сәгать ярым бушатырга барырга кирәк. Авыл җирлегендә яшәп, үләннәрдән компост ясарга, янгынга каршы махсус режим кертелмәгән вакытта саклык чараларын күреп, агач ботакларын киптереп, шүп калдыкларын ягарга рөхсәт ителә. Законодательством Российской Федерации в области обеспечения пожарной безопасности не запрещается применение открытого огня для сжигания сухой травы, листьев, растительности и веток при условии соблюдения определенных требований. А именно, сжигать можно 2 способами. Первый способ – это в яме глубиной не менее 30 сантиметров и радиусе не более 1 метра. При этом место разведения костра должно располагаться на расстоянии не менее 15 метров от зданий сооружений. Радиус вокруг огня должен быть очищен в радиусе 10 метров и должна быть проведена опашка минерализованной полосы шириной не менее 40 сантиметров. Органик калдыкларны авыл белән җыеп, төяп алып килсәләр, полигонда аны бушка кабул итәргә әзерләр. Техника кирәк булганда, килешү нигезендә аерым техникада алып китә ала. Авыл халкы моңа ризамысың? Мәчек илтәймдән аңа туры бит бензинне кирәк. Әгәр дә бензин хан күтәрәләр икән, сөйләшергә була, абылай гына юк, кем сиңа добровольный основе мин шүп төяп, мусаҗәлгә язна кая илтәм дип рәвәдә кирәк түгел. Халык хәлне аңлап, һәр нәрсәне тәртип белән эшләсә, шүп җыючы оешма да безнең өчен барысын да эшли дип саный Тойгелд авылында яшәүчеләр. Машина килгәнче этмәнчеләр таратмасын өчен полиэтилен пакетларын тимер мичкәләргә салып чыгарган кешеләр дә күп. Монда бит инде ботак, утын, бүрәнәләр чыга башлады, кеше шәке, үзе шәке кеше. Халыкка бит инде мөмкинлек бар. Мунчасын яга ул халкы башкасы күршесенә бирәләр үзенеке газ булса. Шуңа күрә халыктан гына тора, барсы да ибәт җыялар вакытында. Шул гына ваклап чыгарга була, шүпчарларның иреләрен ваклап чыгарсаң алалар. Алай каршы килгән кеше юк. Аны 2-1 метрлай бер чыгаручылар булды. Алай иткәч беркем дә риза түгел инде. Шүпнең дә авыр төягәндә таралып китә торган тартмаларда булмавы мөһим. Бу процесс кул хезмәте белән башкарыла бит. Тойгелд авылында яшәүче Нурый Әхмәт абый 85 яшенә җитсә дә шүп алып китүче егетләрне көтеп ала, аларга төяргә ярдәм итә. Шүпне отарлык кына итәбез инде нигә капчыкка тыгабыз, машина отарлык кына итәбез, савытта булса бушатабыз, үдәбез чыгабыз. Нәрсәләргә төреп чыгарасыз? Түріп деп пакет болса, пакетқа, қопшық болса, қопшыққа, сауыт болса, сауытын қалабыдың, келе сауытын қытабыз. Шыбық-шабық шығарғаныз бар ма? Жоқ. Анны мұншаға яғабыз. Әкімет әйбет өйдебізге жоғарға. Утында қиммет бейт. Көнкүреш калдыклары моңа кадәр күрелмәгән дәрәҗәдә күбәйгән заманда хөкүмәтебезнең экологияны кайгыртып бу өлкәдә тәртип урнаштырырга теләве барыбызны да сөендерергә тиеш. Киләчәктә шүпне икенчел эшкәртү өчен республикабызда 2 зур завод төзү планлаштырыла. Барлык чыгымнарны санап яшәргә кирәк булган заманда көнкүреш калдыкларын да чыгару тәртибен һәр хуҗалыкта яшәүче аңлап кабул итсен иде. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.
Татарстан хәрби хезмәткә тарту өчен матди кызыксындыру чараларын дәвам итә. 1 миллион 500 мең сум күләмендә бер тапкыр бирелүче түләү 20 августка кадәр дәвам итәчәк. Безнең кешеләр махсус хәрби операциядә Россия дәүләтен, безнең суверенитетны яклый, ә без ярдәм итәргә тырышабыз, диде Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов. Оборона министрлыгыннан 400 мең сум күләмендә һәм муниципалитетлардан 300 меңгә кадәр яңа түләүләрне исәпкә алып, Татарстанда контракт төзүчеләргә бер тапкыр бирелүче ярдәм 1 миллион 700 мең сумга кадәр җитәргә мөмкин. Югары түләүләрне мобилизацияләнгән контрактниклар, чит ил гражданнары алырга мөмкин. Моннан тыш контракт төзүчеләргә федераль һәм республика ташламалары, ярдәм һәм тернәкләндерү чаралары да гарантияләнә. Хәрбиләрнең гаиләләрен хакимият үз канаты астына ала. Татарстанда контракт хезмәтенә тарткан өчен дә бүләкләү системасы эшли. Һәр контрактник өчен рекрутер 100 мең сум акча ала. Казаннан махсус хәрби операциягә контракт төзүчеләрнең яңа төркеме китте. Алар республикабыз районнарыннан һәм илебезнең төрле регионнарыннан җыелган. Атна сайын махсус хәрби операциягә Татарстан башкаласыннан 3-4 отряд китә. Егетләргә пунктирование һәм беренчел кирәк-ярак әйберләре бирелә. Контракт төзеп Татарстаннан китүче һәркем 1 миллион 700 мең сумга кадәр акчалата түләү ала. Иратлар нигә контракт төзергә булган һәм алар хәрби хезмәткә әзерме? Шул хакта Равил Мөэминов материалында. Победа будет за нами. Иншаллах. Победа будет за нами. Моның шулай буласына һәркем ышана. Аларның һәрберсе исән кайтырына өметләнә. Адел белеме буенча бакчачы, агачлар, чәчәкләр утыртырга планлаштырган. Монысы соңрак, хәзер мине ватан көтә ди ул. Страну защитить, героям прийти, без разницы, раненый, не раненый, как примут. Чувствую поддержку, да. Страшно, не спорю, но надо. Героям приехать надо, выживать надо. Как можешь, как хочешь выживать. Сулымбек мусульманнарда кабул ителгәнчә сүзләренә иншаллахны, Аллаһ теләсә дигәнне дә өсти. Ул Чечняның Грозный шәһәреннән күп балалы әти бер мизгелдә аның вакыты җиткәнен аңлый. Защищать родину надо. Вот. У меня 6 сыновей и дочка. И на будущее я, наверное, пример покажу своим сыновьям. И думаю, что остальным всем. Я приехал, хоть у нас и там принимали, но я решил приехать сюда, к вам. Почему? Потому что здесь хорошие, добрые люди, все братья. И, иншаллах, победа будет за нами. Россия мощь. Татарстаннан хәрби хезмәткә киткән барлык контрактчылар 1 августтан 1 миллион 700 мең сумга кадәр түләү ала. Артур әлеге түләүләрнең бер өлешен картага күчерделәр инде ди. Медкомиссияны 40 минутта үткән. 39 яшендә сау сәламәт. Кто-то что-то говорят, там фейки выплаты не приходят. Приходят они, мне уже пришли выплаты. Но я никак за деньгами туда иду, просто к своим поближе друзьям. Ностальгия, родина зовет. Матушка земля, как говорится, кормила меня, долг-то тоже надо свой отдать. Так страха никакого у меня нет к этому идти, бояться-то нечего. Чего могу другим сказать, нечего бояться, айда к нам. Контрактчы һәм аның гаиләсенә зур ярдәм булырлык акчалата түләүләрдән тыш, хезмәткә алынучы махсус хәрби операциядә иң беренче булып кирәк булган өстәмә ярдәм предметлары да ала. По решению правительства было выделены деньги на закупку первоочередных наиболее нужных вещей для наших контрактов, которые отправляются на СВО. Порядка 19 наименований, то есть первое необходимое, то что некоторые вещи могут не выдаваться в части, то есть обеспечивает республика. Как я сказал, основные, конечно, это баул, пятиточечник, нижнее белье, летнее обмундирование, спальник, нательное белье, гермомешки, ремни, балаклавы, перчатки тактические, наколенники. То есть все такое необходимое, то, что у ребят чтобы было на первое время, когда они прибыли на место службы для слаживания, то есть то имущество, которое им действительно необходимо. Сугыш сәнгатенә өйрәтүче хәрби частьларга 4 автобус контрактчы китә. Шунда ук алар җиңүгә китерәчәк белгечлектә алачак. Равил Мөэминов, Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. 2 август һава десанты гаскәрләре көне десантчылар бәйрәмне сугышчан һәм хезмәт мемориал комплексында билгеләп үтте. Бәйрәмгә яңгырда комачаулый алмады. Чарадан Лилия Шәймиева репортажы.
Hava десанты гаскәрләре көне уңайынан узган чарада район башлыгы урынбасары Озат Әхмәтҗанов та катнашты. Бәйрәмгә кунак булып Әлмәт, Йорчолы шәһәрләреннән, күрше-тирә районнардан да десантчы егетләр кайткан иде. 106-я дивизия, Тульская дивизия, поселок Слободкада служит, автомобильная рота, десантировка автомобилей. Bir yılga электроменде, 3 прыжок, үзенең берсе 800 метр, икесе 600 метрдан, аннары армиядан кайткачтан әле үзем үсләгем белән барып, Минзәләдә тагы 4 километрдан сикереп барадым. Аллага шөкер, электр ВДВга служиттем, бик горурланам, анда служиткәнгә. Минем өчен ул шундый бер гордость. Садиктан бер мичтә бар иде, бер малайны яшәгәндә ничектер шайтып абижәткәнем, ул миңа мин авыйга син әйтәм, минем авый дисәң, ул сине кыйный диде. Шуннан берле Садиктан минем истә калды бер. Бер елны мин даже теге әнинең ул вакытта зонтик архиватлы булгандыр, әнинең зонтик белән икенче этаждан кыш көне сикергәнем нидән. Мәсәлән, трехэтажканы икенче этаждан сикерде, но карга килеп төште, но зонтикта кире ачылып булда ватылды инде. Шул менә шуннан ничектер кирип калды да инде, теге насыйп итте миңа шайтып десантурга эләктем. Бәйрәм елда район һәм шәһәрләрдән кунак булып килгән десантчыларны берләштерә. Әлеге гаскәрләр хаклы рәвештә Россия армиясының элитасы булып санала. Десантикларындалар һәр вакыт алгы сафта булдылар. Аларның бит инде әйтә торган сүзләре бар. Никто кроме нас дип инде һәр вакытта менә үзебезнең әфганчыларыбыз арасында да безнең десантчыларыбыз бар. Бүгенге көндә яшәүче әфганчыларыбыз, десантчыларыбыз Хайбрахманов Нияз Рәфикович, Зәлилов Ринат Маратович, аларның икесендә бүгенге көндә шушы үзебезнең мемориаль комплекста котларга тырышам. ВДВ же такие войска, что не стыдно. Одесса, Болград, учебка Гайжунайда, вот так. Бәйрәм уңаеннан десантчыларга район башлыгының рәхмәт хаты тапшырылды. Рүзел Фаррахов гуманитар конвойда катнашучы медаленә лаек булды. Бу көн десантчылар күңелендә тагын бер вакыйга белән истә калыр. Рәсми төстә мемориаль комплекста һава десанты гаскәрләренә һәйкәл дә ачылды. Һава десанты гаскәрләрен канатлы пехота, зәңгәр беретлар дип тә йөртәләр. Ләкин бездән башка беркем дә никто кроме нас принципы буенча яшәүчеләрнең көче, батырлыгы үзгәрешсез кала. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Узган якшәмбедә хәрби диңгез флоты көне узды. Диңгезчеләр дә бәйрәмне зурлап билгеләп үтте. Анда район башлыгы Альберт Хуҗин да катнашты. Мөслимдә хәрби диңгез флоты көнен зурлап билгеләп үтү күркәм традициягә әверелде. Бу көн хәрби диңгезче исемен горур йөрткән, үзенең гомерен флотка багышлаган диңгез хезмәте романтиклары бәйрәме. Шура барышында һәлак булган хәрби диңгез флоты ветераннарын искә алып, 1 минут тынлык игълан ителде. Барыгызны да бу бик мотор инде үзебезнең хәрби диңгез флоты көне белән шын күңелдән ихластан тәбрик итәм. Хәрби диңгез флотының аның тарихы бик көчле, менә безнең алып баручыбыз әйтеп китте. Инде Петр I вакытыннан бирле беркемгә дә слабина бирми торган инде безнең Россия флоты, анда җирдәме, диңгездәме, алар үзләренең батырлыгы белән бөтенесен шаккаттырган, бөтенесен менә ниндидер җырлар язылган шундый бер гаскәр булып безнең бөтенебездә истә калды. Яшьлидән үк диңгездә хезмәт итү, диңгез флотында хезмәт итү, ул безнең өчен инде үзе бер дәрәҗә кебек тоеладыр. Һәм Кырым флотында хезмәт итә алу, Кара диңгез флотында дөресрәге. Ул сүз дә юк, күңелдә яхшы хисләр генә калдырды. Вакытына килгәндә инде безнең чорга туры килде. 1 ел служба вакыты. Әлбәттә, служба бары тик яхшы гына фикерләр, яхшы гына киләчәк барлыкка китерде безнең өчен. Бүген бәйрәм шундый матур күңелле үтә. Шул чираттан барлык баракларга да озын гомер, сәламәтлек, семья бәхете телим. Хәрби бурычларын диңгез флотында үткәргән ир-егетләр бу көнне елда сагынып көтеп ала. Диңгез һавасы онытылмый, еллар үткән саен тагын да ныграк сагындыра ди диңгезчеләр. Бик зур корабльдә хезмәт иттем, чит илләргә чыгарга туры килде. Су асты кемәләренә ярдәм күрсәттек. Ул вакытта инде сыр вакытында бу ил буенча иң зур база, секретный базаларның берсендә хезмәт итеп кайтырга туры килде миңа. Мен шуның белән бик нык горурланам. Диңгез сагындыра. Башта Североморскта служить иттем, Төньяк диңгезендә. Аннан соң Балтика диңгезендә служить. Диңгез кишилеклелекне бирә. Кеше белән җик якынлашырга өйрәтә. Кеше яратырга өйрәтә. Чөнки диңгездә син анда бер үзең генә яшәй алмыйсың.
Берим чарасында күрше район һәм өлкә кунаклары да бар иде. Севастополдан кайткан кунак үз чыгышында җирлегебезнең матурлыгына һәм комплекста урнашкан һәйкәлләрнең үзенчәлекле итеп ясалуына таң калуын белдерде. Я житель Севастополя, служил в городе Севастополе, 23 года отдал флоту, уволился, сейчас нахожусь в запасе. Мой сослуживец по воинской части Ренат Исламов, с которым я поддерживаю отношения, житель этого района, позвонил, сказал, что открывается память. Конечно же, город-герой Севастополя, который тесно связан с флотом, где флот и город едины, династии, памятники, улицы, все связано с флотом, с обороной. То, что я увидел здесь, в поселке, в районе, это не то, что удивило, это поразило в самое сердце. Хәрби диңгез флотында катнашкан ветераннарга Ойрат Хәсәншин, Олмаз Әгъләмов, Илдар Мифтахов, Мулла Гали Газин, Илхам Садриевка флотка тугрылык медале, район башлыгының рәхмәт хатлары, кыйммәтле конвертлар тапшырылды. Шурада бер төркем диңгезчеләрне Мөслим районы хәрби диңгез флоты җәмгыятенең рәхмәт хатлары белән дә бүләкләделәр. Бу көнне сугыш шам һәм хезмәт даны мемориаль комплексында яңа стеллада софка басты. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслим спортчылары белән горурлана ала. Егет кызлар әледән-әле җиңүләре белән сөендерә. Спорт яратучыларны сөендереп, районыбыз эшмәкәрләре, инвесторлар саллы бүләкләр дә ясый. Август групп җәмгыяте Мөслимнең Мирас футбол командасына махсус спорт костюмнары бүләк итте. Тантаналы чарада район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов катнашты. Бүген үсеп килүче буынга спорт белән шөгыльләнү өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Футболны яраткан балаларны күреп сөенәбез диде чарага кунак буларак килүчеләр. Илфат абыйыз безнең инде бик көчле тренер инде, күптән эшләй инде ул. Ул безнең горурлыгыбыз, безнең теге футболны үстерүченең иң зурларының берсе инде ул. Урыннар алалар, молодцы. Балаларны яратып йөрик. Бүтән балалар аны яраталар. Үстерүчеләр инде үзе күрә диясез. Без дә күреп торабыз. Шул рәхмәт аңа, молодец. Бу группа белән без менә октябрьдә 4 ел була шөгыльләнгәнгә. Шул вакыт эчендә безнең Татарстанда приз урыннары алдык, Мәскәүгә барып, 2 урында кайттык. Киләчәктә инде әле уңышларыбыз булар, Алла бирсә. Мең рәхмәтле спонсорларга, балаларга, ата-аналарның. Илфат Хафизов җитәкләгән футбол командасына бу көнне җылы теләкләрен районның футбол федерациясе рәисе Нияз Габдрахманов, районның имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Сөнгатуллин да җиткерде. Август групп җәмгыятенең бош инженеры Сергей Чернышов тантаналы шартларда Мирас спортчыларына костюмнар тапшырды. Лозунг у Августа с нами расти легче, поэтому для подрастающего поколения предоставили финансовую возможность, выделили, так сказать, для покупки формы, мячей игровых и так далее, чтобы развивались, росли, тренировались. Минем улым шушы командада 2 ел шөгыльләнә. Аллага шөкер, рәхмәт Илфат абыйга. Ул булмаса, Мөслимне тартучы тренерлар бик калмады дип әйтергә була. Быел Аллага шөкер үзем бардым, әти-әни буларак, родитель буларак Мәскәүдә 2нче урынны алып кайттык 54 команда арасында. Җирлектә балалар һәм яшь үсмерләр спортын үстерүгә зур игътибар бирелүе беркемгә дә сер түгел. Мирас футбол командасының мактанырлык уңышлары, яулаган үрләре дә әз түгел. Май аенда мираслылар Мәскәү өлкәсеннән җиңү белән кайтты. Футбол буенча үткәрелгән ярышларда команда беренче өчлеккә керде. Бөтен Россия балалар турнирында катнашып, 54 команда арасыннан 2нче урынга чыккан иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Һәр кемнең нинди дә булса шөгыле, кызыксынуы бар. Фото үзе бер дөнья, фотога төшерү бүгенге көндә сәнгать дәрәҗәсенә күтәрелгән. Мөслимдә аны гомере буена сүрелмәс зур мавыгыдан хоббига әверелдергән кешеләр бар. Шуларның берсе Альберт Иванов, ул үзендә фотоаппаратларның тулы бер коллекциясын булдырган. Альберт Ивановның фото белән мавыгуы мәктәп елларыннан ук башлана. 1963 елда Мәскәүдә чыгучы Юный техник журналында читтән торып фотога төшерергә өйрәтә торган студия ачыла. 10нчы сыйныфта укучы Альберт абый дусты Энгел Гәрәев белән әлеге курсларны тәмамлап, фотография буенча инструктор таныклыгы ала. Бу аларга пионерлар йортында эшләү хокукы бирә. Бер төркем яшьләр шушы мине игълан иткәч, фотокружок оештыралар. Пионерлар йортында дигән сүзне ишеткәч, без барып язылдык. Самый работяга Советлар Союзының иң популяр фотоаппараты ул Смена исемле. Бар затворы раз дигән сүз, монда кнопкасы. Вот, значит, затвор эшләдеме, фотоаппарат эшли.
Альберт абыйның коллекциясендә бүгенге көндә 10 фотоаппарат бар. Барысы да эш хәлендә. Арасында ясалуына 1 гасыр булырлыгы да бар. Һәрберсенең айрым истәлеге. Барысы белән дә диярлек Альберт абый үзе эшләгән, күбесен сатып алган, бүләк ителгәннәре дә бар. Бу фотоаппарат отала пластиночный дип. Пластинка белән эшләтелгән фотоаппарат. Бу фотокор. 1930 белән 40 арасында. Бусы зенитта тел, зеркальный дип. Нәрсә ул зеркальный булгач, значит, зеркальное отображение. Күренә монда уже полностью теге фокусировка һәм башкасы. Әйбәт кенә тоже автоспуск белән эшли. Фото ясау өчен кирәкле әйберләрне фото товарлары кибетеннән Казан шәһәреннән кайтартканнар. Айрым компонентларын сатып алып, үзләре дә ясый торган булганнар. Зурайткыч приборларын Альберт абый хәзер мәктәпкә китергән. Моның белән эшләп как узкопленочный, так и широкопленочный. Моның специальный ниләре бар. Теге içinde рамкалары улайта торган. Кирәк менә монда кадровая рамка, үзендә инде менә 6-9 икән шулай. Альберт Иванов төшергән фотолар әле бүген дә авыллыклары газетасында, истәлекләр тупланган китапларда, музейларның архивларында, бик күп кешеләрнең шәхси фотоальбомнарында саклана. Кызыклы мавыгыдан зур хоббига әверелгән шөгылен Альберт абый әле дә дәвам итә. Хәзер ул кесә телефоны белән фотога төшерү үзенчәлекләрен өйрәнә. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мен Римма Абзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.